Сәлем. Тат медиа бинасында эшләп йөрисез? Тәртип ФМга килгән кунакка шакырдылар, ник эшләп килмәскә? Без бит инде хәзер гаилә буларак икәүләп килдек тапшыруга. Әйтегез әле, менә сезне әйтәләр инде, сез үзегез дә интервьюлар бирдегез, бер-берегез белән табышып, менә инде 50 яшьләр тирәсендә гаилә корырга исәп иткәнсез дип. Күп хейтерлар әйтәләр, бу пиар гына дип. Дөресен әйтегез әле. Беләсезме, менә шуңа ачу килә, миңа калгач пиар булырга тиеш. Ярар, винарисның даны шаян көлке кеше буларак беләләр, мин бит инде все-таки буларак мин шаян, мин үзем дә шаян кеше, конечно. Әмма дә ләкин инде бу әйбер белән шаяру ул дөрес булмастыр дип уйлыйм. Һәм бу дөрес, Аллага шөкер. Әллә нәрсә уйламагыз. Даже әйтсәгез дә, без сезне директәбез дә барбер яратабыз сезне. Сез инде ЗАГСка бирдегез. Гариза бирдек, Аллага шөкер. 31 май бардык. 32-не бардык ЗАГСка, заявление яздык. Беренче подписны койдык документларга. Алла берсә, 11 август көне безнең кул куеп алабыз. Ату инде 13 августта булачак. Кайда булачак той? Үземнең банкетный залым бар бит, Аллага шөкер. 260. Мин бай, юк, мин мискин дә түгел, бай да түгел, мин нормальный гына, понимаешь? Теге Роза Сабитова кебек әйтим әле, нәрсәләрең бар бит? Лилия үзе дә мискин кыз түгел инде, Аллага шөкер, квартира да бар, үй да бар, машиналары бар. Шулаймы? Аллага шөкер, малайы бар, 19 яшьлек. Туктагыз әле, сез аны Лилияны байлыгына карап сайлау була түгелме? Юк. Без 25 елдан артык дуслар идек. Беренчедән, икенчедән Башта бик нык дуслашып беттек. Барсында тупладык, анасын мал бүлесе юк дип, менә инде ылайган көнебезне бергә мотор иттереп дәвам итәргә булдык. Моның өчен беләсең байлыгы кирәк түгел. Мин аны булай да күтәреп йөрим. Шунда. Күтәрәмән. Фатиры бар минем Аллага шөкер. Казандамы? Казанда инде, конечно. Ничә бүлмәле? С какой целью интересуетесь? Налоговый инспектор, наверное? Мин Лилия өчен борчылам. Лилия өчен һәм Лилияның малайы өчен. 95 метрлы квартира, Аллага шөкер, миңа җитәрлеге, мин үзем генә яшәдем бит инде. Хәзер Лилия белән икәү яшәсәк тә безгә җитә ул. Минем бизнес та бар, 2 банкетный зал, клуб бар минем. Әле җырлап та йөрим, алып барып концертларны да, юбилейларны, туйларны реклама. Карагыз, шалтыратыгыз. Бойлабыз белән киләбез. Менә никах кайда булды? Никах булмаячак. Чөнки Лилия ул бит мусульман, татар кызы имеш, мусульман кызы. Ә мин православный диндә. Шуңа күрә безнең венчание да булмый и никах да булмый. Безнең чистый той була. Әнең ничек кабул итте? Туганнар, дуслар ничек кабул итте сезне? Бик шатландылар. Алар миннән дә катырак шатланды, ниһаять. Бу бала да урнашты. Малайым да Аллага шөкер бик. Әнем, син бәхетле булырга лайык. Мин син өчен бик шат диде. Иң мөһиме минем улым моны бик яхшы кабул итте. Әнием әлбәттә башта бик аңлап та бетермәде. Аны ул түгел, мин дә бик башта аңлап бетермәгән идем. Бу бит инде мин уен көлке дип кенә белдем. Аннары инде шана башладым. Менә хәзер бит инде 2 айына юк. 12 мартта Март, апрель, май, июнь, ага, 3 ай була бит инде. Инде күнектем, Аллага шөкер, һәм бу безнең Алла берсе туйны көтәбез инде. Инде сез бергә торасыз, шулаймы? Юк, бик үк торып бетмибез, чөнки минем әни бит арчада авырты, урын өстендә. Улымның да әле укуын бетерәсе бар, әле там 1 елы бар. Урыс әйтмеше туда-сюда, пока. Гелбергә. Дөнья бит инде ул. Без булай да гелбергә булды. Просто без дусларча булдык башта. Хәзер инде Bizden испытательный срок. Уже икенче статуста. Ничек уйлыйсыз? Киләчәк куркытмыймы? Куркытмый бердә.
Хәзер киләчәктә мин нигәдер гел яхшырагына юрыйм. Гел яхшыны гына уйлап йөрим. Миңа ничектер тискәр як бөтенләй керми. Хәзер киләчәк. Әйбәт. Киләчәк әйбәт дип көтәм. Гөлнарисның бит инде поклонниклары дип әйтик, җанатырлары да бар. Алар сезгә язмыйлармы соң? Юк, бик шатланып. Монда бигрәк тә минем өчен шатланган. Минем өчен дә шатланган. Юк. 100%-тан әйме, син блогер буларак беләсең бит инде 100%-тан 5% начар сүзләр язырга может. Калганнары молодцы, начарлар түгел инде. Теге всякий сүзләр бар бит инде. Менә аккаунтларыгызда сезнең язылучыларыгыз арасында сезнең менә тормышка ниндирәк фикерләр булды? Якладылармы? Теләкләр белдерделәрме матур, әллә хайп итеп кенә кабул иттеләрме күбесе? Yok, kıtlığımız gına. Kıtlıyorlar gına. Minde вообще только kıtlıyorlar. Bir naşar söz bulmadı. Ben başta korktum. Ellerine yazarga da mağutlar bitindi tuda-suda. Yok bulmadı. Наоборот. Молодцы, siz par, siz ikigizde bir tigiz deyip, yaşagız deyip, şulay gına yazdılar. Әле менә миңа яңа гына хат язды бер ханым, 50 яшьтә балага узганымны белдем. Мин көтмәдем бу хәлне, нишләргә дип менә тыңлаучыларымнан инде фикерләр сорады. Әгәр дә шушы хәл синең белән булса Лилия, син әзерме? Яңадан әни булырга. Почему нет? Почему бы нет? Табырым дә сау сәламәт хатын-кыз. Аллага шөкер. Булса табырым. Бу әлбәттә инде Алладан ничек була? Мин булай дип әйтеп кенә түгел, әле ул теләп тә килмәскә мөҗит. Әйтәләр бит әле сиңа язмаган булса, теге арканлап истерә килми ул. Ә булай җип белән тартып та килергә мөҗит. Алла ничек яза, мин табырым. Мария Пашасы бит инде Сафадан да ләккән дип әйтте дип. А кто знает? Карагыз әле, туйыгызга мине чакырасызмы? Мин эт кунак буларак түгел, төшерергә, тапшыру эшләргә. Чакырасызмы? Уйларбыз, әле туктап. Әле туганнарны да чакырмады. Берсенә дә әле чакырмады. Мине чакырсагыз, башка журналистларны чакырмагыз. Лайда почти 200 кеше җыела. Список буенча. Кемнәрне чакырасыз? Иң беренче Салават. Юк, артистлар күп булмый. Тик кем белән без аралашабыз, кемне без хөрмәт итәбез. Әйтегез инде менә без белгәннәрдән кемнәр булачак? Юк, хәзер атлый башласак. Аннан соң икенчеләр үпкәләр, әйме? Үпкәли башлыйлар. Без аны... Минем достым, мәсәлән, Филүс Кахиров, Сирина Зайнетдинова, халкым, конечно, Филүс Эльмира белән инде, Алина Шәрифҗанова, Гүзәл Яуш, безнең достыбыз. Шулар була инде точно. Соңгы арада яңа җыр язмадыгызмы? Әзерләнә. Сезнең мәхәббәтегезгә, гаиләгезгә багышлап. Тойда безнең дебют булачак. Дебют. Миңа бирмисезме? Менә мин сезнең белән әңгәмәне хәзер урнаштырам каналыма. Һәм шушы әңгәмә ахырында сезнең клипны куям. Нинди клип? Менә яңа төшергән. Төшермәгән бит әле ул. Яздырылмаган да әле ул. Аранжировкасы. Яңа җыр бит инде ул. Ну, ярар инде алайса. Ярар. Рәхмәт сезгә миңа вакыт табып килгәнегез өчен, интервью биргәнегез өчен. Сезгә бары тик бәхет телибез. Амин. Бәхетле булыгыз. Киләчәк гомерегез бәрәкәтле булсын, бай булсын, мәхәббәткә тулы булсын. Амин. Амин.
калыйк әле. Якын дуслар булган җирдә яшәрә улы күңелләр, җырлап биек күңел ачык, ике килмәс гомерләр. Якын дуслар булган җирдә яшәрә улы күңелләр, җырлап биек күңел ачык, ике килмәс гомерләр. Картлыкларга бирешмәсегә чарасын табыйк әле. Сүндерми йөрәк ялкынын, яшьлектә калыйк әле. Бер атлы узсын еллар, бәхет шатлык эләшер. Тормышның кадерен белеп, яшик дуслар гөрләшер.